Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгы 1 ноябрьдән илдә юкабыз операция башлану турында игълан итте. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Башкортстан буенча баш идаралык итәкче ярдәмчесе Ленар Вахитов. Һаумыгыз. Хәерле көн. Ленар Фирдәүсович, тәүдә ял көндәре буенча күзәтү яһап үтәк, бәла казаһы тыныс үтте шикелле ял көндәре. Ял көннәр бик ухатлы тыныч үтте дип әйтеп булмый, чөнки янгыннар теркәлеп тора. Әлеге вакытта менә көннәр битендә суыта башлады. Шуңа күрә янгын сәбәпләреннән алсак, монда инде жылыткычларны карамаудан, мөрҗәләрне карамаудан безнең менә бу сәбәптән янгыннар арта башлады. Шулай ук менә әйтергә кирәк, кызганычка каршы Өфе каласының Дим районында һәлак булышы да булды. Шуңа күрә менә шулайрак яллар үтеп китте дисәң була. Бик тыныс үтте дип әйтә алмыйбыз, димәк. Чөнки көн саенда янгыннар теркәлеп тора. Янгыннарга килгәндә, ул әлбәттә зур хәвефлек, айрыса бына шунда йылыту мизгеле, тавыктар башлану менән. Һәм әлбәттә игътибарлы булу кирәк. Юкабыз операциясына килгәндә, 1 ноябрьдән игълан ителһә, әлеге вакытта елга-күлләр боз менән капланмаган әле. Әлеге вакытта күлләр, буалар, елгалар капланмаган. Шулай ук инде менә алдагы көннәрне безнең көтелә суыклар республикада. Шуңа күрә буаларда, монда бәләкәй генә күлләрдә бузлар уже ябылачак, ныгыта башлаячак. Шуңа күрә бигрәк тә балаларга, монда балыкчыларга булар инде группа рисклы дип торалар бит инде. Шуңа күрә бик менә рисклар арта шушы күлләрдә, буаларда. Шуңа күрә 1 ноябрьдә безнең республикада менә шушы юка боз операциясе башланды. Ничек эшләйсегез? Бу бигрәк тә инде теге рейдлар буенча гына түгел, монда рейдлар үткәрергә, монда күбрәк профилактика ягыннан. Чөнки бөтен балалар бакчасында, мәктәпләрдә бигрәк тә менә балаларга аңлату эшен арттырыр өчен һәрбер муниципалитетта, администрациядә бу эш алып барылсын өчен бу операция кертелде. Чөнки менә балалар бит инде уйнарга яраталар, бигрәк тә яңа буз башланганда алар ул бузны җимерергә бик яраталар, аларның өстеннән йөриләр. Шуңа күрә безнең монда инде менә үзебезнең задачабыз дип әйтергә кирәк, шушы балаларга аңлатырга, әңгәмәләр алып барырга, балалар шушы бузга чыкмасын өчен. Нинди хәвеф булырга мөмкин бузны вату җимерүдән һуң? Мәсәлән, бәләкәй генә бер күләүктәрдә шуны башлыйлар бит инде. Кызганычка каршы менә безнең статистика бар. Озакка 10 елны алсак, безнең республика буенча андый фаҗигале хәлләр булды, теркәлде. Әйтергә кирәк, күлләр, буаларда гына түгел, монда бәләкәй генә менә чокырлар була бит. Шуларда су җыелган булырга мөмкин. Аларның өстендә дә шулай ук буз күренә. Балалар бигрәк тә менә шушы чокырларда без бит не күрмәйбез аның тирәнлеген. Шуңа күрә андый очраклар булды, кызганычка каршы. Менә әле күптән түгел безнең балыкчыларда батып үлде, андый очракларда булды. Чөнки менә шушы яңа буз килеп чыккан вакытта гына, юка буз вакытында монда инде балыкчылар көтеп торалар бу мизгелне дип әйтергә кирәк. Шушы бузга чыгып балык тотырга. Шуңа күрә шушы менә рисклар әлеге вакытта тора. Балыкчылар да көтә, балалар да көтә, буз калныйганын һәдә көтәһегез. Ничек нинди тәртиптә һәдә эшләйһегез? Монда рейдтарда күз уңында тотам. Монда инде менә күл буйларын алсак, елга буйларын алсак, шулай ук рейдларда алып барыла. Шулай ук әйттем бит инде менә балалар бакчасында, мәктәпләрдә, институтларда әңгәмәләр алып барыла. Шулай ук монда бит инде предприятиеләр, организацияләрдә эш алып барыла. Безнең эштә алсак инде монда аңлату эшләре, шулай ук безнең эш муниципалитетлар белән, администрациялар белән әлеге вакытта бу эш алып барыла. Бердәмлектә эшләйһегез, димәк. Бердәмлектә генә без шушы хәвефсезлек мәдәниятен халыкка биреләбез, артырабыз. Хәвефсезлек мәдәнияте дигәндә нимәне аңлайбыз без? Үзеңнең һаулыгыңа, башкаларның һаулыгына, гомеренә игътибарлы караумы? Хәвефсезлек мәдәниятендә монда барсы да керә, чөнки без юлга чыксак та, урамга чыксак та, монда бөтен җирдә безнең хәвефсезлек булырга тиеш. Шулай ук инде безнең күпчелек эшләр бу янгын сүндерү буенча. Шуңа күрә янгын кагыйдәләрен, хәвефсезлек кагыйдәләрен үтәргә, шушы бөтен менә безнең кагыйдәләрне үтәсәк кенә, безнең хәвефсезлек мәдәнияте арта.
Юкабызга әйләнеп кайтканда, халык мәкалә әйтүенсә, көзге бозга көзге калынлыгы булса ла ышанырга мөмкин диләр. Килешәһегезме? Юк, килешмәйм, чөнки бу көзге буз иң хәвефсезле дип әйтергә, хәвефсез буз, бик куркыныч буз. Безнең бит менә кагыйдәләрне искә алсак, монда бузга чыгарга мөмкин 7 сантиметрдан артса гына. Оны кем сантиметрлы линейка тотып үлчәп Бер бирә? кем дә аны үлчәп бирмәй, ул бит инде кеше буз күрсә, бигрәк тә балалар күрсә, ул бузга чыгалар. Шуңа күрә менә шушы 7 сантиметрдан артырак булырга тиеш әле ул. Ул 7 сантиметр буз киреп чыксын өчен нык суыклар, нык каты суыклар булырга тиеш. Ничә градуска? Әлеге бер бүгенге көнне алсак, безнең ноябрьдә гына әле мондый суыклар көтелмәй дип без уйлыйбыз. Шуңа күрә әле декабрьнең урталарында гына бу бузлар ныгытыр, катыр дип уйлыйбыз. Димәк, әле конькиларга басырга иртәрәк елга күлдәрдә. Буна касан, кайда тәүзәрәк буз туңа, елгалардамы әллә күлдә буаламы? Беренче чиратта безнең күлләрдә, буаларда туңа бит инде. Шуннан соң бәләкәй елгаларда туңа башлай. Елгаларда иң озакы чакта гына буз туңа. Әйтегез әле, буна ул бүтән буна елга өстендә ул тип-тигез туңамы ул, мәсәлән, я булмаһа ниндидер теге агын yerендә туңмай яткан сорактарлар бардыр бит инде. Менә бигрәк тә елгада бу бик рисклы дип әйтергә кирәк, чөнки елганың төрле җирендә төрлечә буз килеп чыга. Монда инде кайдадыр ул катарак булса, калынрак булса, кайдадыр ул югарак. Бигрәк тә менә күперләрне алса, күперләр кырында ул мөмкин туңмаска да мөмкин. Кайсы килеп чыга икән? Монда инде уже табигатьтән карарга кирәк. Һәрбер елганың борылышыннан да карай, аның глубинасыннан да карай, шуннан соң течениесеннән да карай, кайсы урында нинди течение. Шуңа күрә бузның елгада бигрәк тә һәрбер урында төрле калынлык. Һәм гадәттә бына елга эргәһендә яшәгән халык ул үзе белә, кай урындан буз өстеннән үтергә мөмкин. Шулай бит. Һәм шул ук вакытта республикала беренче буз үткәүлә эшләп тора. Бына улар касан эшләй башлар дип күз аллаһыгыз декабрь адакларына самамнан. Без уйлавым буенча декабрьнең урталарында, декабрьнең азакларында гына бу буз юллары ачылыр дип уйлыйбыз. Чөнки буз катмаенча, монда бит инде автомобильләрне алсак бит инде буз юлларын, аларның каты булуы бигрәк тә ихтимал. Шуңа күрә анда 25 сантиметр, 30 сантиметрдан гына башлана. Шуңа күрә ул декабрьнең урталары, декабрьләрнең азаклары гына дип уйлыйбыз. Димәк, декабрь урталарына тиклем балыкчыларга елга буенда балык тотырга мөмкин әле кемәменнән? Бөтенләй чыкмасалар, бузга бигрәк тә әйбәт булыр иде. Чөнки алай бөтен кешене дә тый булмай, бигрәк тә менә шу балыкчыларны, шуңа күрә аңлату белән генә аларга бузга чыксалар да, беренче буз белән менә әле буз катканнан соң чыксалар да, ничек үзеңне тотырга, бер үзеңә чыкмаска, нинди аяк киемен киергә, ничек итеп буздан йөрергә, шулай үзең белән нинди коткару әйберләрен алырга, шушы менә бөтен кагыйдәләрне без аңлатабыз. Шулай ук, чөнки без аңлайбыз, бөтен кешене дә тыйып булмай, бигрәк тә шу балыкчыларны буз чыгуыннан. Шуңа күрә менә шушы кагыйдәләрне аңлатсак та, һәрбер кешегә шушы фикерне китерсәк тә, җибәрсәк тә дип әйтәйек, бигрәк тә әйбәт булыр иде. Бына әйткән кагыйдәләр улар бит инде туристлар өчен дә кагыла. Әле үткән азнала туристлар менән ниндидер бер көтелмәгән хәлләр булманы. Шулай да республикала булып тора ундай көтелмәгән хәлләр дә, адашулары ла. Озак вакытта бигрәк тә туризм безнең Башкортстанда арта. Шулай ук әйтергә кирәк, күбрәк менә бәләкәй елгаларны алсак, монда инде нинди очраклар булганнан дип сөйләйм мин. Монда бит инде бигрәк тә бәләкәй елгаларда, кайда менә безнең таулы елгалар, бигрәк тә матур җирләрдә, шулай ук туристлар ул якка баралар, шулай ук елгаларга да чыгалар. Монда бит инде нинди генә менә безнең Башкортстанда бик матур скалалар да бар. Аларның кырларына да барып фотография төшәләр. Шуңа күрә шушы туристлар да безнең группа рискыда тора. Димәк, мәктәп укучылары балыкчылар гына түгел, һәрбер яшь вәкиле дип әйтергә мөмкин, шулай бит.
балалардан башлап өлкәндәргә тиклем һәрберебез хәүеф төркеменә карай игътибарлы булырга кирәк. Һез үзегезнең сыгышыгызның башында әйтеп киткәнегез янгын хәүефлеге турында әйтегез, ул кагыйдәләрне искә төшереп китик, чөнки ысынапта йылыту мизгеле башлану менән без йылытучы приборлар менән хак кулланырга тиешбез. Нинди кагыйдәләр? Кызганычка каршы шулай, янгыннар безнең көн саенда чыгып тора. Сәбәпләрен алсак бит инде менә әйткәнемчә алдарак безнең 3 сәбәп бар. Безнең янгыннар буенча монда ут белән саксыз эш итү аркасында килеп чыккан, электр челтәрмәләрен, электр корылмаларын дөрес итеп урнаштырмау, дөрес итеп кулланмау аркасында. Шулай ук менә 3нче урында безнең мишләр, мөрҗәләрне дөрес итеп урнаштырмау, кулланмау аркасында килеп чыга. Бигрәк тә менә көннәр суытканда монда инде мишләр, мөрҗәләрне карарга кирәк, аларны бик артык ягып, кыздырмаска кирәк, дип әйтергә кирәк. Калдырырга ярамай, карамаенча гына бу мишләрне. Шулай ук җылыткычларны да менә көн суытканнан кешеләр күбрәк куша башлайлар. Монда бит инде электр челтәрмәләренә нагрузка килә. Шушы нагрузка килүдән янгыннар арта, кызганычка каршы. Бигрәк тә менә хәлак булучыларның статистикасын алсак, алар төнге вакытта килеп чыга. Чөнки төндә безнең ныгырак каты суыклар булганда кеше җылыткычларны куша, шулай ук бит ятып йоклый. Электр корылмаларын, электр челтәрмәләрен кушып калдырырга ярамай төнге вакытта. Бу бигрәк тә кешене йокы басамы, йоклап китә. Дөрес, бу бигрәк тә нык риск тудыра. Шуңа күрә бигрәк тә төнге вакытта без үзебезнең якыннарыбызны карарга тиешбез. Шулай ук инде менә әйтәсем килә, безнең янгын каратучы приборлар дип әйтәйек, пожарный извещательләрне куйсалар да бик әйбәт булыр иде, чөнки статистиканы алсак, менә шушы коралмалар күп кешене коткарды әлеге вакытта. Ленар Федосович, бүген иртән генә без телефондарга SMS алдык, кулда булһа пилотһыз ососо аппараттарның хәвефһезлеге дигән хәзер шундай хәбәр килә башлана телефондарыбызга. Бына әйдәгез шуны кагыйдәләрне искә төшереп китәйек, әле бу вакытта үзеңне ничек тотырга. Кызганычка каршы бик актуаль тема бүгенге көнгә. Шуңа күрә беренчедән әйтәсем килә, безнең менә телефоннарга приложениелар бар бит инде безнең МЧС һәм дә 112 приложениелары. Халык менә шушы приложениеларны куеп, шушы мәгълүматларны алып торса вакытында бик әйбәт булыр иде. Чөнки бу приложениедә үзеңне ничек тотырга, паникага бирелмәскә, ничек итеп кайда керергә, кайда барырга бөтен кагыйдәләре үтәргә каралган. Аларны укып, кешеләр аңлар иде дип әйтәсем килә. Аннан соң инде кагыйдәләргә килсәк, монда беренчедән паникага бирелмәскә кирәк, икенчедән мондый мәгълүмат килсә, бигрәк тә тәрзә кырыларында тормаска, монда ябылу урыннарга керергә, подваллар булса, подвалларга төшәргә, шулай ук баскычлы урыннарда ябыграк, монда тәрзә булмаган урыннарда, ышыграк урыннарга керергә кирәк, капланырга кирәк дип әйтергә кирәк. Рәхмәт сезгә биргән кәңәшләрегезгә, безнең тормышыбыз хәвефсез булган дигән ышанысабыз. Хөрмәтле тамашачылар, студиябызның кунагы Россия Гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Башкортстан буенча баш идаралык итәкче ярдәмчесе Ленар Вахитов булды. Сәламәт булыгыз.